Ayırım beyim. Ben şimdi ne bir интересный ne taptım, plitka taptım 16. asır deyip. Bir gacayip. Ben Kırgızlarını dinni sonra kabul şol bir kısım kabul etkenler bilen şondan 5-16 asırdagına. Alar уже meşte kılganlar. Ellekim kan hürmetine. Şimdi meşit. Hürmetli dostlar. Наконец, benim yaratkan işimliklerim birisi kvass taptım. Kırgızstanda kvass var. Köp jerde satarlar. Hatta Özbekistan bilen Tacikistanda kvassız biteydim men. Bundan yaratam kvass nasırında kızı günde. Yaxşı нәрсе. Mesela mene Лисский парк с видом на Сулейман-Тоо. Yanında Олимпик Датка muzey kompleksi var деген. Hatırlayın da. Бүгінге жетті менің музейға. Суға түшме ток бар деген. Шатырдата деген. Фонтан yaptı. Көргеніңіз бар ма? 3 этажlı yurtta. Benim 1 этажlı yurtlar көрген бар мында? Yani 3 этажlı yurtta. Anı bir şöyle görəm. O su şeşirik. Rəxət. Apamның şeyi деген. Apamның şeyi самый indi. İflak. Orada atırgan surov. Қазақстанда, Тажикстанда, Өзбекстанда, мына Кыргызстанда да ошол суроону берелер. Мен бирде жаздырмаган эменде сен мусулманмы дейлер. Мен гел сурауга аптырайм. Айтам, сиз өзүңүз кимдерсиң айтам. Темеки тартып карап туралар мага сугынып матым. Биз мусулмандар дей. Айтам, мен тагы сизден да жакшыраак мусулман. Нет, не может быть деп темекисин затягивать деп куя дагы мага карый теги. Ничего не может быть. Мен тартып, мен ичмейм, Аллах тилеге ышанам, намаз окуйм. Айтам, сен окуйсыңбы? Нет, дей. Айтам, сен оразаттасыңбы? Нет, дей. Айтам, мусульман киши бой бирлерин ишлерге тийиштир. Ну да энди по идее. Зачем айтам тогда себе этот вопрос задаешь, если сам эти традиции, нормативы не выполняешь? Башың каршып коямын ошо айттырып. Шуңа дагы гажайып нерсе. Бар шундай кишилер айтмайм бүтүнүсү деп. Бар шундай кишилер койсалары өзлөрү динден дыкарыфын билелердир көп дегенде. Ләкин башкаларга келип бейленип жүрүйлөр. Мен ошо дин боюнча буларга тийиш деп. Вот. Ничек аңлатырга аларга мен билбейм. Булай динни жакшы тута турган жигитлер булай алар бейленмейлер. В основном тагынилер инде. Толком динди разбирасмаган кишилер ушундай суроону бере. Шуңа аларга аптырыйсы түгүл инде. Просто менә бу ошта болгон соңгы суроо бигерәк мәзәк булды инде анда. Әле инде мәзәк формулировкалар белән тәмәке тартып миңа карап сүгенә минем мусульманлыкта шикләнә, үзенең мусульманлыгында 100% ышануы бар. Мәйтәм, сезнең кыргыз халкыгызны ислам дин өйрәтүче вообще татарлар мәйтәм. Сез мәйтәм, по гроб жизни обязаны. Безнең халык ничек сезнең халкыгызны дингә өйрәтте? Андый глупый сүзләр сөйләмәyin мәйтәм. Шулай мени дип аптырап калды. Шунда хөрмәтле дуслар, татарлар, онытмагыз, без бик зур милләт, бик дәрәҗәле милләт, без китаплык милләт, без гыйлемле милләт, без дини милләт. Шунда үзебезнең тарихыбызны, үзебезнең йолаларыбызны билеп торырга кирәк. Кайчандыр татарлар дигән шул сүз ул бер вакыт кешеләрнең фикерләрендә курку уяткан. Икенче вакытта татарлар дигән сүз китаплы халык дигән фикерләрне уяткан. Бүген дигән татарлар дигән сүз шулай итеп кешеләрдә уятып торырга тиеш. Определенный эмоцияларны. Һәм ул эмоция позитивный, кызыктыра торган. Шундый дәрәҗәле эмоция булырга тиеш. Шуңа дагы кайда гына барсагыз дагы, хөрмәтле дуслар, безнең милләтнең дәрәҗәсен саклагыз. Безнең милләтне күрәләр икән, белсеннәр без. Чиста, пак, билимле, хөрмәт итә торган, кунакның хәлен белә торган, кеше хәленә төшенә белә торган, күркәм милләт икәнебезне
gel ispatlap durmak gerek. Da yürgen idim. İş bilen köpür kıyılarında. Hazır bazarlarına taba varam indi. Oldan benim görüşler Fransuzlar gaydası bara. Тоже bazarga aşarga baralardır. Bunda belki yine barık köpek orunları da var. Emine bazar kakrasısta оказывается. Bozkıştan düştük köpür astına. Mine sizge me. Köpür astında bazar. Manu мен честно не ожидал. Вот. Köpür astında tekinde de bazar, bunda da bazar. Nasıl ya? Nasıl biraz acayip. Bunda stomatologiya arzan dediler. Как раз kirip çıqqanym чистка зубов. Мен кийизге ши сартып беребиз дейт. Шуңа бүтүн ташлардан, нелерден әзерәк кенә ышкып талашакбыз дейт. Теге естественный цветны кайтарырга. Мен кийиз арзан. Әйтәм, брекетлар койдыру 25 ти брекетлар, но 20-ге дә куеп була, чөнки син Россиягә китәчәксең. Яны регулировкалары Россиядә булачак. Шул 20 тәңкәгә сыйшабыз инде. Вот шундый хәл. Шуңа тәшле шитергә теләсәгез, Кыргызстанда арзан. Не скажу, что качественно, но арзанлыкка арзан. Шундый базар. Елгасы бар буга, елганы күрик әле. Көпірне битен нәрсәдер раз. Фактически көпірнең менче простак төзелгән булгандыр инде. Аннары базарга әйләндергәннәр көпер астын, чөнки монда кызу түгел. Удобно. Кешеләр сәүдә алып баралар аны. Монда елгасы бар, 25 текурнер аккуратный гына мотор иттереп. Көпер асты базары ош. Монда бизнесменнәр утыра. Теге проходта да, бу проходта да. Бик интересно. Теге базар тоже зур. Бuna маршруткар туктый. Буяк базарының бер-берекеш карап тора. Берекеш карап тора. Мәсәлән, базар. Bizler pişirem bunda. Desem alasın. Burada turgan kafe. Как раз су кырыйында, мен ошо аккуратно гына мында. Ну, не автомобиль бар, өзүнчө мотор ясалган. Кышлар сөйлөй мында, агач кырыйында булгач. Вот, люля кебаб 80 сом. Бер палка. Бер люля кебаб, бер салат заказать та мин. Ашабалык. Белеки генә люля кебаб алып килдер әле. Чөтү бигрәк белеки. Зато салаты күп. Басы 80, тегесе 45. Мында 125 сум бар иде. До конца шашлыгы шабытмады. Нишләптер? Бик тиз üşüdü. Катты май булып, салаты әллә уксус салганнарын күбрәк шунда. Чөтү атырак булды салат. Жесткирак. Не смысле теге каты, ни? Изжыгыга бермәс микән дип куркам. Шундый мәчетне таптым әле. 3 этажлы Мәҗүрири тал мәчете дигән. Мажурум тал мәчете. Микрорайонда. Мин инде, как всегда, сезгә шәһәр генә түгел. Шундый мәчет 3 этажлы, бик интересный. Куполы ни форматында. Имам Тимурның ни куполы кебек. Хәзер карап китербез мәчетне. Мин инде сезгә шәһәр әле шуңгы түгел. Алла теләсә сезгә монда киштак формасында яшитергән гади халыкның тормышында күрсәттерү. Чөнки квартиралардалар барсы да бер төрле. Монда инде аерылып тора бит. Частный домнардагы тормыш хәзер мәчет карап китербез. Намаз залы. Шундый гади генә, простой. Ото бөтен кешегә утырырга урыннар бар. Монда тагылар язылган, намаз тагылар. Карап.
Kısaca bizde bir minber var. Mulla kabını tüyler yanında. Üstel ortadan oturup ofiste söylerge mümkün. Şunday hal. İkinci taşdan sayken. Aslında ko'rib ketik. Aşık bolsa. Mana ikinci taş. Dağın bir namaz zалы. Но bu ишек, скорее всего, бикле, мында тоже iki этажlı bu. Тегесе күндәлек намазларга, тегесе cuma namazlarına bitinde aşıla. Yuvarda тоже şulaydı, kısaca. Есегізде болмаса жанында басқа ешбір бар, iki taş. Баста енді күндәлек намазлар, қалған намазларға, жұмғаға bütün kompleks aşıla bitinde. Burun cepmesem yanında da kişiler namaz okuyorlar. Тоже интересный концепция. Қазанда зор шәһәрләрдә кулланырга яхшы. Менә туалетлар. Дуслар, менә сезнең белән керәбез инде хәзер. Более-менее сельскийрак урынга. Частный сектор монда. Чык торалар. Асфальтлар яхшы. Аккуратный. Стеналар ясалган, чүпләр күренми. Вот. Ну, кыймалар монда Үзбәкстан белән Таҗикстаннан зуррак. Күп җирдә түбә белән ябылган бөтен двор. Кара, монда яшьләрдән скейтбордларда йөриләр. Күреп китәбез. 20 йөрим инде урамнар буйлап. Вакыт относительно барса бик матур, менә начар юл әле хәзер генә башланды. Так в основном бик чиста, бик матур бөтен җирдә. Кайбер урыннарда прямо капитальный двористарда әлеге машиналарда баймында мотор күркәм яхшы барса да. Урам буйлап кабак үсә. Кемнеңдер кабагы киткән өскә. Менә шундый. Барабыз. Новостройкалар бар. Бик матур, бик күркәм. Җирим карап дөннәр. Тегендә монда стройка бара. Кайдыр крупный, кайдыр поменьше, кемдедер ремонт. Әзрәк кенә сөйләшеп торам да, местныйлар белән беләсең нәрсә диләр. Слушай, если ты видишь кайдыр ремонтны ди, это означает, что бу гаиләдә кемдер Россиядә эшли ди. Или чит илдә. Потому что чит илдә эшләмәсә или Россиядә эшләмәсә, бер нинди дигән ремонтный или стройка кебек зур эшне алып барып булмый ди. Вот. Yani основной доход бит инде шул мигрантларның тырышлыгы белән килә. Шуңа дагы кайдыр домда стройка яхшы бара икән, значит, кайсыдыр җирдә бер кыргыз җегете Сыктывкардамы, белмим, Ижевскийдамы, Подмосковьедамы, или сезнең поселоктамы үзенең гаиләсенә акча җибәргән, тырышып эшли. Күбесенчә монда ниндирәк методика инде Средняя Азиядә. Егетләр китәләр, кемдер 10 ел эшли, кемдер 15-20 ел эшли бит инде, кемдер 5 елда җитешә. Һәм пока үзенең домын тәртипкә китерми, ул Россиядә аннары тәртипкә китергәч, кире кайтып бит инде, монда уже ничектер бизнес корамы, эшкә урнашамы. Ләкин өе бар, ние бар, дальше рәхәтләнеп яши инде. Ләкин үй салганчы яшь егетләр Россиядә эшлиләр, акча җыялар, күбесенчә. Ләкин төрле чиракта төрле хәлләр булырга мөмкин. Тырны карадык бит инде. Бусы бит инде яңа домнар, алар инде понятно. Әйдәгез сез белән карап китик, советский застройка ни хәлдә икән. Монда бераз бакча тоталар бит инде. Шулай берләр киптерәләр. Пластик тәрәзәләр бөтен җирдә. Су системасы тоже порядок. Монда инде арык бит инде сугып торсын өчен. Вот, яңа домнар инделәр һәр бөтен җирдә мотор, бөтен җирдә яхшылар. Современный. Менә дворлар. Дворларны күреп китәргә була. Советский домнарның дворлары шундый. Вот, подъездлар. Монда эштәй мин уйлаган тәзер алмашынмаган дип әйе. Төс алмаштырылмаган. Бөтен җирдә кебек әйбер киптерә торган. Гаражлар. Bütün җирдә бар инде. Ну шулай инде. Обычный советский пятиэтажкалар. Балконнар, машинаны ставить, сатам, алам.
Bağlar çarp jüriler. Şunday akkuratный. Советский, ну, taşlar sipkenler. Yürüge udupna. Tegi şu bileni basmağın. Ağaçları var. Tacikistan'da, Özbekistan'da tegi koy bir yerlerde bit, sular rutlar bite. Bunda bir bete bilmiyorum. Честный сектор yakın. Ne tegi meşet min жүрген. Şunun ortadan taraf bitti taşk. Вот. Artık kruтой kişi beni şolay motor ittirip taşlap da koygan özünün birinci taşın. Qarağız. Akkuratlı ittirip buyap motor ittirip taşlar bilen özüne lишний палисадник ясаган скамейка koygan zamok bilen özüm gene kirip oturan birisine kirmesin miyim tez astı bittip. Mında kimde şişek oturtkan. Mında тоже qarağız. Özüne dilini ayırıp algan. No çötü bir qaramay. Şunday haller. Ekmek bilen görüşäbez, tanışabız. Oş bilen entegende indi özünçelik udumlar torsalına. Turgaş Bağırsak Center taptı men ana. Bağırsak Center degen. Şundaylarda. Aykan bağırsaklары. Şek şunday bir uğrama biz dedik. Bu Mac mi? Mac. Yarar bir интересный. Oramızda elinde krutoy evreler. Emine sizde ne de var? Kuş tülü. Kuş tülü mü bu? Düşmedim. Tatarlar kuş tülü diyorlar buna bana. Neyse bu? İsmi ne çıkmıyor bunun? Это Балбырсок. Balbırsak? Да. Tatarlar kuş tili diyorlar. Kuş dili. İyi. Птичий язык. Bunun kilosu kanca bulayındı? Kilogram qancha жазгүр? Балбырсокту. 450. Интересно. Yarar, Allah yardım versin. Bitinde petkep kızla bereyim. Numarında nindi problematika Kırgızlarning milli kiyimleri var. Mına şoşa şlepeleri. Bütün жерде бар ol. Kepka yok Kırgızstan degan. Benim bunda şlepem var фактически. Вот. А менga kepka kerak edi. Kepka tabıp bulmayı çünkü alarning milli kepkalari mına şoşa şapkalari nıq taralgan. Kapital taralgan. Bunda bütün жерде alım satalar. Alım sayın milli şapka. Şuna bu yüzden devam etemiz. Kepka Kırgızstan degen может olur bir ayda. Может табырмын. Ең мындай шапка керек түгіл. Кепка керек. Лавашкар таптым. Киргизстан деген кепканы мындағы красалар жөнлі бит. Теги не түгіл. Национальный жөнлі. Сарық жөннен ясалған бір. Киргизстан кепкасы бар. Лавашкар. 250 сумға берділер. Местный паркқа келдім әлі. Бек артық зор түгіл, но бай аккуратный хак сөйтем. Şunda fontanlar var. Parkı uzun. Yallah şükür. Senin de kalisosu da var. Kışkıda yine olsa da. Fontanımda bir iki vere. Sanjira. Çöpes Asxatava. Tirde var. Park. Tavuşlar geleyin nedir? Timur Tomur. Ну, Андижа bilen çağıştırganda Бик eski колесо енді bu tegi советский. И шақырда тұрғаш бик түбенде айырым әленсе бейік кейбір болмастар деп ойлаймын. Но бұнда тоже өзінше аккуратно. Кішілерген ақырмайын әті кейбірде. Обычно ақыралар бұл ұлыдышкіде. Бик тыныштық қана отыралар. О бик кішкене пара екен. Şurayı devam ederiz yoluna.
Мына аттракциондар бик күп түгел инде, ну как жал итәргә бу Средняя Азия кояшында качарга яхшы урын. Агачлар астында. Аккуратный аттракционнар алай күп түгел шул. Ну гулять итәргә рәхәт монда, тыныч. Шика шәйтте, но мен моны нигә яздырам, чөнки теге карага төренгән, күзләре генә күренә торган артыклык дини кешеләр бар бит әнә. Ниндзя кебек. Шулардан качасызлар монда. Киргизиялар әкәмәт күп шул. Гаҗәеп сөйләп бетергесез. Күрә аласыз ничек ул? Кап-карай бер селкеде. Алла. Ой, нәңе. Парашют кебек очып китмәсә инде хәзер. Нәңе. Генә елга алып килә, мин чыгага булдым әле, акча бетте. Алмаштырырга кирәк. Монда не ясаганнар, бер плотина кебек әйбер. Монда әзрәк балык тотар авзыйларын. Әбенсә чыгардылар. Күрәбез, бер балык ләккәнне. Монда балыкның барлыгы күренми интакты. Шуп чөтә монда. Ne bir jigit tutib tura. Гаҗәпләндерде. Монда Кыргызстанда бар Капиталбанк круглосуточный. Күз алдына китерегез, һәр сәгать 8-нче китте. Анда теге кредитный отделдагы, кассадагы, короче, 4-5 кеше утыра инде, бөтенсе бар. Гаҗәеп. Нажап аптырап калдым бераз гына. Вот шулай уңай китереп төртте икән кинәткәнәк. Минем просто акча бетте. Кием юырга кирәк. Кием юу 250 сум тора бит инде. Җыелдым, мин шулай узакка җыям инде аны. Шуңадан киемнәрне күп алдым. Чтобы 10 көнгә бер, анда хотя бы 7 көнгә бер аларны җыурга бит инде. Чиратлашып, һәр киемнәрне бетердем. Юырга акча юк. Аптырап кич белән чыгып киттем инде. Вот, белдем дә генә оказывается монда круглосуточный банк бар. Шуңа да бик уңай круглосуточный банк булгач. Курс та яхшы. Менә Сулейман таулар. Ул бер генә тау түгел, фактически 5 тау. Кич белән җик күренәләр бит инде. Мотор иттереп. Кер аласыз. Шушы тауларда жүрдем бит инде мин. Бик күркәм, бик мотор. Дальше тагы да зурак тауларга барырга план бит инде, Алла теләсә насыйп булса. Ну, кабыздылар менә мотор иттереп хәзер. Цветка белән барабыз, кайтабыз. Ну, нәрсә әйтәсем килә. Обычный среднеазиатский шәһәр. Аерым әле нинди тарихи әйберләр күп түгел, почти юк. Шул иске мәчет инде күрдем. Калган бөтен мәчетләр яңа, калган бөтен зданиялар относительно современный бит инде. Минем килү максат менә шушы тау иде инде. Сулейман тау һәм анда булган музей. Минем куелган максат үтәлде. Мин полностью риза. Миңа ошады Сулейман тау. Мин барыгызга да рекомендовать итәм. Шәһәр эчендә, шәһәрне бөтен жактан да күреп, относительно безопасный, относительно авыр түгел, менергә җиңел булган тау. Мин сезгә барыгызга да моны тәкъдим генә итә алам бит инде. Вот, шулай мотор иттереп тора инде. Хәзер дә кич белән менеп китерим, но бүгенгә җиткәндер инде. Норма үтәрлек жүрдем бүген. Так. Бага кайтып җитәм, 19 километр була инде, 19,5 булмаса. Әле кич белән туда-сюда анда яңа кешеләр килде. Мин гостиницада алар белән очрашканым, сөйләшкәнем. Әйтәм бит, кемдер килә, кемдер китә тора. Менә хәзер прямо чыгып киткәндә тоже бер абзый килде, бер 55-60 яшьлек Даниядан. Мин аңынча күрдем, австралиец килде, тоже бер 55-60 яшьлек абзый, бик кызык шундый теге американский ковбой пишләпә белән от души сөйләшә торган. Вот. Кайтып әзрәк җай итеп торган идем. Анда бүлмәдә американец Орегоннан мотоциклда килгән. Күз алдына китерә аласызмы?
Ең бірінші Америка бойлап келген границаға. Анар границадан самолетқа отырып, самолетта түшіріп, машинасын келген бетінеге мында Киргизияға. Ғажайып. Европадан матай білін мында қадар шаптырып келген. Вот. Аны мен көп мүсі яқшап отырдық. Простой, обычный рабочий малай. Менің де көптен қиялым бар еді. Самый дешевый қытайский матай алдым дей $4000 дей. Һәм менен шулай иттіріп, сәяхәткә шығып кеткен. Хәзер инде 2 ай йөри, Европадан бирле килә. Шулай бик мотор, аккуратны гына шулай итеп бара инде. Вот, бүтүнебез сөйләштек, кич белән утырып чәй эчәргә сөйләшеп утырырга. Вот шундый кызыклы сәяхәтче кешеләр белән гел очрашасың. Көн сайын ниндидер сәяхәтчеләр. Көн сайын ниндидер яңа фикерләр. Кызык. И самый кызыгы беләсезме нәрсә? Бүтән сөйләп бит инде эчеп утырып, беркем дә эчми. Беркем дә ни пиво, ни аракы. Вообще интеллигентный кешеләр. Бар, конечно, кайсы бирләре эчәләр. Аныстагын теге честно әйткәндә безнең як кешеләр инде күбесенчә. Советский кешеләр. Чит илләр белмим менә мин ничә мәртәбә хостелларда утырдым. Вообще эчмиләр. От души чәй эчәләр, кофе эчәләр, сөйләшеп утыралар, газировка эчәләр. Бик күркәм. Көннән-көн сәяхәт ныграк эшли, ләкин сәяхәтне инде үзенең ахырына килеп җитә. Планлаштырылган 4 ил: Казакстан, Үзбәкстан, Таҗикстан, Кыргызстанның ахырына килеп җитеп киләм бит инде. Ближайший бер атнада, скорее всего, инде мин сәяхәтемне тәмамлармын. Алла бирсә. Мин гостиницадан, хостелдан чыктым. Сөтки планлаштырдым. Киргизияның тауларына барырга. Монда Оштан 40 километрда урнашкан Нукат дигән шәһәр бар. Шул Нукаттан инде бер 5-6, может, бер 7-8 километр ераклыкта Кыргыз Ата дигән елга бар. Шул елганың долинасы бик живописный, бик матур дип бөтенсе бит инде әйттеләр. И таулы долина. Шуңа дагы бу долина буйлап барырга план кырдым. Бик серьезный план бу, көн буена барырга тау буенча. Шуны Аллага тапшырып юлга чыгам хәзер. Шушы Кыргыз Ата националь паркын күреп китәргә. Бу инде Ошның яңа автовокзалы бит инде шушындай. Небер бар. Монда үзенчә территориясында бар җылы итәргә, но толком не оборудованы, менә монда пешерәләр билайн инде точкасында. Менә монда внутренний двор да бар. Ләкин бик кулланылмый. Намаз хана бар. Bir җирдә намаз хана, bir җирдә намаз хана. Автошкола менә монда дигән. Автомектеп. Вот тегендә пирожкилар, хачапурилар, әйберләр саталар. Минем автобус 25 минуттан була. Вот серьезный юл бу, серьезный таулар. Скорее всего, без менә кирәк булачак. Көннәр хәзер суык, кичләр, то есть. Шуңа иртән чыгарга, кичкә кайтырга кирәк. Шундый кызыклы юлны үземә сайладым әле. Шәһәрдән чыгабыз. Нукат дигән шәһәргә барабыз. Нукаттан соң миңа Кыргыз Ата дигән поселокка барырга кирәк. Ул 20 километрда урнашкан. 6-7 генә түгел икән. Шундый мотор таулар. Мотор урыннар битендә. Тегендә җиракта күреп була Алла тауларны. Сулейман тауларын. Бибитанда кичә йөрдем. Агачлар каплы инде. Менә шул таулар. Biz gittik, zakazı şoförü biz de varmamız iken babay kilitleri bizi baydı. Başta 70 yaşında babay остановкалардан Ошта Нукатка әле 20 минут көттүк, жоклап алдым, 2-3 мәртәбә булды. Пока автобус турында. Ош дигән наконец чыктык шәһәрдән. Киттек каядыр юлга. Автобуста барабыз. Дуслар таулар күренә башлады. Таулар великолепный. Карлар белән зур, огромный. Юлларда таулар. Барабыз.
Karagız mında nindi bit süyle bitirgisiz. Nindi tavlar. Karagız. Nukat şehirinde barabız. Ey Allah küçük motor. Acayip nindi yerde kişiler taralar. Alta tabada, orta tabada tavlar. Dalin içinde barabız. Pazarında yerim. Bu Mistişkoy bir şehirinde 15-20 kişilik boy. Вот. Babay көрсетті мен тегінде туры шығасың, шунда стоянка меңа керек болған киштаққа бара. Мында пока бик барып болмай. Заставка йөри. Сипілдеп. Жөттіріп йөри. Аптырып тұрабыз күтіп. Достар міне келіп еткеш нұқатқа зіптара керек базарны. Базарда бар бетінде мында стоянка. Ол бара. Шошы Кыргызда деген поселокка. Мында автобус 20 сумманы тұра отырасыз. Өзінен барашақ. Мен Кыргызата деген поселокада қалдым. Мында кишлак демейлер екен, мында айыл деп айтылар. Ауыл түгіл айыл. Вот. Шушы юл белән миңа хәзер бара керек. Акалсы тауға кадәр попуткалар йөри икән, машиналар йөри. Тотырга гына керек. Bunday motor bit bilen kafede şuşunday mantılar verdiler. Mantı bilmeniz var mı? Şimdi 3-1 tök bit. Ona şol kere oстановкага кайттым. İslam gitti, podvoz etdi meni. Men özüm bilen şavurma aldım. Şey aldım, bir şeynik. 40 mingga jeter endi, qararбыз. Tünde qonurga kerak, meşitte qonurga deb o'ylayman, kirtsalar. Kirtmasalar da kiraman birinchi. Kurtqindan keldim, suv şuşlay o'tiraman endi. Остановкада сағат уже 6-нчы. Қараңға қалырға ярамай, келіп жетіре керек мен. Не туда-сюда қала шақмалай болғаш. Тауға да мен өте алмайым. Мында ауылда да гостиница жоқ. Міне әке білен кеттік. Исімің чек әке? Исімің нешек? Нұрбек әке білен кеттік. Қандай? Yolға кеттік деп видео яздырам. Бәлекегіне тарих болсын деп. Шошындай yollar. Qancha kilometr var ağa? Hazır 11 kilometr var ağız. Darcağı 5 kilometr var. Dağlar arasında varağız. Motor ittirip dağlar tarafında yigitler atlarga atlanıp varalar. Atları zor. Bile bitindi. Biz binip giremiz. Ekirnip kine Kırgız ata bitindi artta kaldı. Kırgız atada bittik. Belki de hazır Karakoy var. Karakoy? Bunda hazır min baraturan oğula kadar 5 oğul bulaşak hali tamam. Karakoy oğula. Subhanallah motorluk bunda. Вообще шикарный вид. Мотор mı? Süper. Dalinden çık motor. Arası. Yılға motor ittirip. Tavlar motor ittirip жалып тұрады. Motor жолдан барамыз. Жолы жаман. Вообще жол шикарный. Мотор güzel. Yılğalar deyimdə mallar жүрегі. Көбісі фермерлер тауlar arasında. Bunlar platin yasıyırlar. Platin yasıyırlar. Ben şurada kaldırıp gitti beni eke. Mektep tavlalar arasında. O silap gitken şeyinde bunda 5-6 avul. Böyle 5-6. Вот. Anın avurlu teginde budaylık dip atala. Emin bitinde kaldayga daşı baram. Samый soңғы avul bitinde ol. Ne karagız. Budaylık kanalı bu idaşı tavlar. Zor tavlar. Bunda yılğa, bunda farin de var diyelim. Hemen çıktır maşina tutura gerek. Karangı çıkança kelip jeterge. Nechik motor bunda. Super motor. Maşina bolmayma. Ketip turga vaqt жоқ. Şuna gittim. Дальше тауға minip benim ауылға 5-6 kilometr deydi қалған. Ошо тау yolları boylап қарағыз нинди моторлық. Ғажайып
şu motor yollar boylap gitem. Eğer ko'rsangiz menda ko'rina tog'li, qorli piklarda. Natigida de qorlar уже. Yol. Tog'lar. Yılğa. Опять şu 3 do'st bilan biz birga bir kimdan bizga mishat etmay o'zimizgina yolg'izgina harakatlanib boramiz. Вообще rahat. Qarayım dag'in issiqlanam har bir mezgilga. Qarag'iz. Tog' ustunda qorlar. Onda men shekillanmayman mana bu jeton turunda. Akamat buyuk tog'lar bu. Hürmetli dostlar, min kilometr 900 de уже bu Oştan bırılıp gitkende kilometr yarım idi. Min уже kilometr 900 büyüklükte varam. Yol bizni büyügrek hem büyügrek ab bara. Big motor, big körkem. Hürmetli dostlar, tağım bir kızık hal. Abzayım kaygırmamında 5 kilometr gana deb aytgan edi. 9,5 kilometr kalgan. Qaldayga. Tavga minib bek tez barıp yetip bulmaz şolanda. Biraz şeklendir. Anday tezlik beni. Bara bara mene Darina kelip jettim nendedir. Mında tegi Pidjikinskiy oblastagi avtobusla çağıştırsan Küpke motor ekan. Oturduk. Selamun aleyküm Kazan degan. Azerbaycan bu siz. Yok, Tatar. Молодец. Kazan Tatarlarını bilesin mi? Bilem. Kazan Tatarlarına selam et. Ana qaraylar sana Kazan Tatarları. Selam Kazan degan. Selam Kazan. Всё. Kazan. İyi. Tatarlar жақсы. Kazan'da Kırgızlar köp, qaraylar тоже. Hazır barabız Allah'a şükür. Ekenin ismin nişek? Adının nişek? İsmin. Mehmet. Mehmet Eke bilen barabız. Mehmet Eke aldı Allah'a şükür. 1 kilometre şey vardı mı? Kalanı bile Mehmet Eke bilen barabız. Kaldı oğluna. Üçüncü gün bu kayırda usta oldum bu geç bunu. Usta buldum iyi. Bunda bilesi kaldı ekenin. Mene kuresim kilemeyten mene o motor yerlerini, güzel yerlerini. Karancık motor burada tavlar, kar, buz, tavda iyi mi? Evet. Çık motor barabız. Nasyonalny parkka kirdik. Barabız çık motor. Abba karlı tavlar. Quyosh batar. Bulutlu itib. Ay Allah'ım eşek motor. Pidjikin tavları jo'ydi. Bunday motorluktan. Akamat motor. Hürmetli dostlar, meni kaldırdılar. Kaldayının meşte kırında karağız. Acayip motor, buna süzüm yok. Ne kadar bunda motor karağız. Şimdi tabiat. Eyteler yaz günü kilerge kirek deyip. Çünkü yaz günü de bunda şu kadar soşni yep yeşildi. Kara yeşilinde sarı bütün bir. Lakin beni bik nıksıl etmiyor çünkü hazırda benim için acayip motor bunda. Mında qaras atlar jüri. Sarıqlar, mında tavlar. Nechik motor. Acayip. Süz yok. Qop-qarang'i. El akşam namazı vakti yetmedi. Akşam namazı vakti җитә 6-7 minuttan. То есть неде? Туры җирдә, таулар булмаган җирдә әле якты.
Tavularda bit indi tez qarаңғы төшә. Az akşam vakti de bulmaz. Buraya yestu köpek. Hürmetli dostlar. Kişki toğuz. Yestu vakti tozdu. Mikrofonsuz gana özüm azan ettim. Indi kişilerdeki mezek bunda situasyon tutturması için meşte. Bir özüm. Bir kimde yok. Tak yakşamga da yestuga da kelmediler. Buna bütün eybirlerini jiyiştirdim bunda. Özüme yukarını hazırladım. Mullanın şapanını aldım. Yatımda жүклейм. Eşteğizden turga. Zor işler, zor yollar, zor tavlarga minum. Şunu Allah'a tapşırıp, yoklarga yatırga. Бар жүклап кете алмаймын мен сразу. Bir 11-лерге yuklап кетерге, 5-6-га turga уже.